Күңел. Кайчак аңа бөтен дөнья сыя. Чыклы иртә, иген кырлары. Тик барыбер күңел чиксез түгел. Аның да бар чиге, ярлары. Юлдамы мин, төн канатын җәйгәч, терәләме башым мендәргә? Хәтер дулкыннары ярдан ярга, үткән көннән килер көннәргә агылалар. Бер китәләр ерак, малай чакның зәңгәр ярына. Бер кайталар чайкалышып, гөрләп, һәм китәләр тагын, тагын да. Кайчак аңа бөтен дөнья сыя. Чәчәк исе, дары исләре. Ләкин түгел чиксез, ярсыз түгел, ярсыз түгел. Юкса, ничек саклар иде яшьлек хисләрен? Бер уй йөри. Кыяларны ишә, тауны тишә, агымнарын бора елганың. Бер карасаң, кеше эш итмәслек бер нәрсәсе юк күк дөньяның. Йолдызларга, диңгез төпләренә юллар сала. Эшли бүтәнен, бер минутын ләкин кайтара алмый. Үзгәртә дә алмый үткәнен. Шатлык өчен җирдә җирлек җитә. Бер уй йөри миндә күптәннән. Кайгы җирдә кайтаваз күк туган. Нидер югалтылган үткәннән. Судьба следами на земле написана. Как в сказке, солнце золотой корабль на небосклоне, облака малиновые и вечный горизонт, зовущий вдаль и душу, и надежды негасимые. Путь к светлым небесам, увы, непрост, ухабов и холмов и ям без счета нам. Зовет вперед надежда, полный рост, встает судьба, и вслед идет вперед она. Судьба твой след, что написан на земле, судьбы весна, в деревьях трав цветение, а осень изобилие на столе и ворохами хлеба наполнением. Судьба людей – свершенные дела, судьба не ждет, а ждет его работа. За горизонт, легка или тяжела судьба, а счастье, думая, идет он. Күңелдәдер бөек тирәнлек. Күк биек тә, тәбәнәк тә түгел. Һәр кешенең була үз күге. Һәр кешенең күктә үз йолдызы, һәрбер күкнең төрле үзлеге. Берәүләргә күктән яңгыр кирәк. Гел-гел кояш кирәк кемгәдер. Берәүләрне күктән йолдыз дәшә. Юлсыз юллар дәшә йөрәген. Билгесез һәм кыен юллар алар. Ир егет соң башын игәнме? Иң биек күк күңел күге ахыры. Күңелдәдер бөек тирәнлек. Үз үре бар җирдә кешенең. Соң туганмын диеп зарланмады. Ачыласы диеп ачылган. Ул яңа бер мавыктыргыч дөнья Атлантида ачты басудан. Караңгыда гына кайтып керә. Арып кайтып керә өенә. Уҗымнар хай әйбәт, сөенә ул. Яңгырлар юк, яумый. Көенә. Яңгыр юкмы? Тәрәзәсе аның кыска төнгә ничә ачыла? Таң нурлары, сигнал ракетасы, кырларга ул янә ашыга. Тузаннарга батып бетә үзе, танырсың тик шаян күзеннән. Юк, сораулар белән кагылмагыз. Ризамы дип, эчтән, үзеңнән. Кагылмагыз аның күңеленә. Үз үре бар җирдә кешенең. Шуннан ачыла аңа тормыш яме, гүзәллеге җирнең, эшенең. Яратам мин кышка авыл өен. Авыл халкы кибетләргә йөрми. Ул пешерә өйдә күмәчен. Моны инде тормыш кына түгел, җаны таләп итә күрәсең. Иртән ягып, мичкә салган ипи пешеп, өсте җитеп килгәндә, өй эченә гүя июль тула. Ят та ауна менә идәнгә. Бүлмә тула басу исе белән, бу чак кышта салкын, кар ява. Башактагы орлык өлгергәндә кырдан шундый хуш ис тарала. Яратам мин яшьтән авыл өен. Аның ачык йөзле кешесен, күңеле миче кебек җылы бөрки. Бүлмәсендә икмәк, июль исе.